yemli hem kunaksın ait yerine rahim etiniz. Добрый день, уважаемые гости! Мы рады приветствовать вас на гостеприимной Аитовской земле. Hayırlı gün muhterem konaklar. Güzel ayet yerine rahim etiniz. Temli kımızından ağız etiniz. Примите и отведайте наше угощение. Tatlı şekşekni temlev etiniz. Şakşaktan başlayalım. Hayırlı gün, kadirli dostlar, hürmetli konaklar. Добрый вечер, уважаемые гости, дорогие друзья! Bugün Bişbulak yerinde kürkem hem kıvanıslı sara. Kurnekli yaktaşımız, şagir, patriot Fatih Karim'den muzeyin tüdüklendirgenden hong tantanalı Asıl Bayramı. Сегодня в нашем районе особое знаменательное событие – открытие после реконструкции музея Фатиха Карима. Rayonumuzun ulu gururluğu Ayıt avulunda hüdümteli işlegen Fatih Karim Muzeyi. Bu kürkem yurt muzeyinde kurnekli yaktaşımızın ruhu, mirası, tüsü haklana. Музей Фатиха Карима – это надежный хранитель памяти, наследия нашего талантливого земляка, поэта, патриота. Это культура, это история и гордость Бишбулякского района. Kürkem bayramga bizden mertebeli konaklarımız da kildi. Hürmetli konaklar, bugün Ayıt avulunda, Bишбуляк rayonunda iki dost olgan Respublikamızın kınaştırıp turgan zor şahıs Fatih Karim Muzeyi, Яңа музей açу тантаналы күні. Уважаемые аитовцы, дорогие гости, уважаемые Ленара Хакимовна, Василий Гаязович, Алексей Николаевич, другие гости. Сегодня исторические события не только в жизни села Аитова, нашего Бишбулякского района, в целом для двух братских республик это событие исторического значения. Можно сказать, открывается новая история музея Фатиха Карима. Открывается новый музей, который более 50 лет служил нам, многим. Здесь, наверное, десятки тысяч людей были там. Были вы простые люди, знаменитости. Но музей сегодня светится по-другому. Мы, пройдя это годы, если наше поколение, которое знает это первое открытие музея, как и мы здесь стихи рассказывали Фатиха Карима, а сейчас молодежь по-другому смотрит, но ценность Фатиха Карима, ее произведения, они, наверное, бессмертны. Hayırlı irte, hürmetli konaklar, kadirli dostlar. Добрый день, доброе утро, дорогие друзья, уважаемые гости, дорогие аитовцы. Действительно, сегодня уникальное, удивительное событие, которое объединило две республики, и, на мой взгляд, оно имеет на самом деле значение даже для всей нашей страны. Потому что поэт-фронтовик Фатих Карим – это образец не только мужества, чистоты, патриотизма, но и, вот хотела отметить, именно патриотизма, поскольку, по-моему, Сибгат Хаким сказал, что он был чист до хруста, но удивительные строки у него мне, готовясь к поездке на это мероприятие, захотелось поближе познакомиться с его творчеством. Я посмотрела, поискала, почитала и просто поразилась тому, насколько мало мы действительно знаем и прославляем этого удивительного человека. И, на мой взгляд, сегодня важнейшее событие с точки зрения популяризации этого образа, этого человека для будущих поколений. Вот нам нужно как можно больше выискивать в нашей истории наших удивительных земляков, которыми богата наша благодатная земля, именно для будущих поколений. Это важнейшее значение, потому что вот молодежь должна знать о том, какие подвиги были совершены их земляками.
Ватаным өчен бәлки бу хат соңгы хатым булыр. Иң дәһшәткә утка керәмен. Шулай була калса, кояшны да бүген соңгы тапкыр күрәмен. Мин сугышка кирсәм, дошманыңның йөрәгенә түзеп атамын. Үзем үлсәм, балаларым кала минем гомерем булып ватаным. Кала дөнья, кала бар матурлык, ал чәчәкләр кала болында. Чәчәкләргә төрелеп изем кала, җырым кала үткән юлында. Үләм икән, үкенечле түгел, бу үлемнең миңа килүе. Бөек җыр ул, бөек ватан өчен, сугыш кырларында үлүе. Беләсезме, менә бүгенге тантанада шулай басып торуыбызга зур горурлык. Безнең Татарстаннан зур делегация килде. Шагыйрьләр, язучылар, рәссамнар. Безнең татар активы һәм шуңа күрә барлык кешеләргә монда иң беренче үзебезнең Татарстаннан, мәркәзебез Казаннан кайнар сәлам һәм һәрберегез белән саф татарча итеп исәнмесез, хәерле көн дип исәнләшәм. Без хактан да бик шат. Быел безнең туганнар, күршеләр Башкорт Республикасы үзенең 100 еллыгын үткәрә. Ул бер көн генә булып бетми, ул 1 ел буе бара. Шуңа күрә иң беренче без республик күләмендә зур делегация белән үзебезнең президентыбыз Нурстам Нургали улы Миниханов белән килеп, Ради Фарич һәм аның коллегалар белән бергәләшеп 2 көн буе монда Татарстан көннәре үткәрдек. Һәм безнең өчен иң матур, кирәкле чараларның берсе ул Бөек Тукайның һәйкәлен ачу иде. Шуңа күрә үтәр еллар, үтәр йөзәр еллар бу вакыйга мәңгелеккә булып безнең тарихка кирип калды. Тагын бер тапкыр татар халкы исеменнән, хөкүмәт исеменнән, үзебезнең бөтен дөнья конгресс исеменнән бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм шул ук вакытта инде менә безнең бөек шәхсебез Фатих Кәримгә быел 110 ел тулды. Бу безнең республикадан, үзебезнең президентыбыздан, Рөстәм Нургали улыннан күчтәнәч, халыктан да бик тырышып эшләдек. Һәм без аңлыйбыз инде 2нче елга безнең Татарстаныбызга 100 ел. Шул вакытта бөек җиңүнең булганына 75 ел була. Шуңа күрә бөтен әйбердә үз вакытында туры килде. Шуңа күрә мин иң беренче итеп төзүчеләргә, мондагы район җитәкчеләренә, хөкүмәт җитәкчеләренә, республик җитәкчеләренә бик зур рәхмәтемне белдерәм. Халыктан да безнең уйлау буенча бик матур музей килеп чыкты. Шуңа күрә бу күчтәнәч кабул итеп алынсын. Менә шигырьләрдә, үзенең шигырьләрендә язылган кебек, без хактан да ул үзенең шигырьләре, үзенең батырлыгы белән, үзенең үлеме белән мәңгелеккә кирде. Мәңгелеккә үзенең исемен, гаиләсен, татар халкын кертте. Шуңа күрә безнең иң зур бурычларыбыз, әгәр дә менә шу 75 ел буенча без саклап, горурланып алга барганбыз икән, менә бу музей тагында 75 елмы, 100 булмы, 1000 еллыкмы андый мөмкинлекне безгә бирәчәк. Шуңа күрә иң зур теләгебез, без әйтәбез, Аллаһ ягыннан, әгәр дә мәчет төзеп, анда халык йөрмәсә, әгәр дә без монда музей ясап, безнең балаларыбыз, укучыларыбыз, халкыбыз йөрмәсә, ул безне матурламаячак. Шуңа күрә иң беренче мин Әйт авылында яшәүче халык әйтәм, якын тирәдә, монда Оренбургта бар, Татарстанда бар, Башкортстанда бар, йөрергә кирәк, аңлатырга кирәк, горурланырга кирәк. Андый шәхесләребез күп, субханалла. Шуңа күрә, ләкин һәрберсен җипләп, безнең иң зур бурыч аларны мәңгелеккә үзебез белән алып бару һәм һәр вакытта үзебезнең балаларга, оныкларга, бүтән халыкка күрсәтеп, татар халкы өчен горурланып яшәргә кирәк. Тагын безнең өчен зур горурлык, менә монда басып торучы безнең Ләйлә апа хактан да biz muzeyni yasaganda күп кенә әйберләре аның белән фикер алып,
Андан рөхсәт алып ясадык, шуңа күрә безнең уйлавыча аның янында да хуплаулар әле булыр, әле тәкъдимнәр, сүзләр булыр. Шуңа күрә бу хактан да зур горурлык, әгәр дә без менә шушы 110 еллыкка, туганлыкка һәм 75 еллыкның бөек җиңүгә барганда, менә шундый шәхесләрнең әле әгәр дә безнең Муса Җәлил дигәндә үзе безнең Чулпан апа турында горурланып сөйләсәк, без монда Ләйлә апа турында горурланып сөйләбез. Шуңа күрә без әйдәгез бергәләп колларыбызны чабып сөйләр сүзләр бик күп алар. Иренмичә сөйләсәң, озын сүзнең кыскасы шул. Күп яшәргә теләсәң, үлем турында уйлама, илең турында уйла. Илең турында уйласаң, гомерең озын була. Хәерле көн, Мишле Бүләк районы кешеләре, хәерле көн, кунактар, сакырылган кунактар. Һезнең барыгызга ошо олы байрам менән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Быелгы ел безнең Башкортстаныбызда 100 еллыгында шагыйрьләр елы дип әйткәндә була. Без 100 еллыкта бөек татар шагыйре Тукайга һәйкәле асудан башлап ебәргәйнек. 5-нче Бөтен дөнья башкортлары корылтайы мәлендә бөек шагыйрь Бабичтан һаны Өфе каласында пайда булды. Бына әле сентябрьгә аяк басыр алдыннан тагы бер тапкыр Фатих Карим дигән бөек патриотик шагыйрьне без хөрмәтләп, уның музеен өр-яңынан асырга янабыз. Ысын мәгънәһендә менә бу кеше хакында, уның шигърияте хакында әллә күп мөһилләргә була. Ләкин мин бер нимәгә генә игътибарыгызны бүлергә тырышам. Менә тап ошо Бишбүләк ере безнең башкорт, татар, Сыуаш классикларына нигез салган авылдардыр. Чөнки Бишбүләктәге һәр авыл, һәр төбәк Бишбүләк ысын мәгънәһендәге дуслык күперен халусы, шулай ук талантларга бай төбәкләрнең бере. Бүгенге көндә лә бу районда, бу төбәктә, безнең ошо төбәктә ярайһы ук бынамын дигән кешеләр яшәй. Әлнән-әле уларның исемләре, уларның эшләре хакында республикалала мактап, данлап һөйләргә мөмкинлек бар. Менә бигрәк тә без бәхетлебез, чөнки Фатих Карим 75 ел элек 1945 елда Бөек Ватан һугышында батырдар сәһәләк булса ла, уның дәвам итүсе кызын Ләйлә Фатиховнаны без үзебезнең арабызда күрәбез. Чөнки уның данын, уның исемен, уның әйтә алмаган һүзләрен тап кызы иткерә. Татар шигъриятының классигы Фатих Каримдың иҗадын өйрәнүчеләр генә түгел, барлык халыкта ысын мәгънәһендә патриотик шагыйрьдән нисек булырга тиеш һәм 21-нче буатка аяк баскан вакытта без ниндәй балаларны тәрбияләргә тиешбез, тап Фатих Каримдың шигырьләрен укып белгәс кенә беләбез. Ысын мәгънәһендәге иң беренче зур рәхмәт Бишбүләклеләргә, Башкортстан һәм Татарстан республикаһына. Бүген бик шундый шатлык, шундый бәйрәм безнең өчен. Нурын себя кояш тама тамчы, йөргәнаклар алган кәем. Тагын җитте бу яз. Нигә кайтмый? Нигә кайтмый дәткәем? Тиздән безгә матур кышлар кайтыр. Берсен-берсе куып уйнарлар. Тәрәзәгә кунып алар миннән әткән кайтымы дип сорарлар. Мине якын иткән бу кышларга ни дип җавап бирим әткәем? Тагын җитте бу яз. Нигә кайтмый? Нигә кайтмый дәткәем? Беләсезме, мин аны һаман көтәм. Һаман көтәм. Мин аны һәр көн сөйләшәм. Аның шигырьләрен укыйм, хатларын укыйм. Мин хәзер бик күп аның турында беләм. Мин аны күрмәдем почти. Берничә сәгать кенә. Но мин аның турында бөтен нәрсәне беләм. Мин аның белән окопта да утырам. Мин аның белән салкын диңгездә дә батам. Ул безгә шундый хат шигырь язды. Үсегез, үз шатлык йолдызларым, нурлар сибегез сез бу җиргә. Тамчы яшегез өчен мин әзермен гомеремне 10 кат бирергә. Бүген бик зур бәйрәм, сезне котлыйм шул бәйрәм белән. Рәхмәт сезгә. Бөтен дөнья татар конгрессы халыкара берлегенең татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләр өчен медале белән патриот шагыйрь Фатих Каримның кызы, җәмәгать эшлеклесе Каримова Ләйлә Фатих кызы бүләкләнә.
Бөтендөнья Татар конгрессының шундый ук медале белән Башкортстан Республикасы Бишбүкләк муниципаль районы башлыгы Гатауллин Наил Габдулла улы бүләкләнә. Бишбүләк муниципаль районы Аит авылы хакимияте башлыгы Гимазетдинов Расил Фуат улы бүләкләнә. Башкортстан Республикасы Бишбүләк муниципаль районы музейлар берләшмәсе филиалы Фатих Кәрим музее җитәкчесе Хафизова Рәйсә Камил кызы бүләкләнә. Благодарственным письмом Всемирного конгресса татар награждается Гарегин Мамиканович Вардикян, директор общества с ограниченной ответственностью «Комплекс Строй». Благодарственное письмо Шафикову Ильмиру Рашитовичу. Роза Гамзатовна Иванова, директор Бишбулякского музейного объединения. Елена Павловна Арефьева, председатель комитета по культуре Бишбулякского района. Раиль Рустамович Едиханов, музыкант, композитор, почетный работник образования Российской Федерации. Рамзиль Салихович Валеев, журналист, общественный деятель, главный редактор телестудии «Мир» Всемирного конгресса татар. Ребята,